Қыры эссе күннәр урманнарда янғаннар шығу қорқынышын орттырды. Урманнарға кіру ушақ яғу қодғый тыйыла. Білгішлер күн сайын урманнарны жерден де, хавадан да күзәтіп, контрольда тұта. Введено ограничение пребывания граждан лесов. Урман массивларында һавадан кисәтүләр ешаңгырап тора. Самолет бортында республиканың урман янгыннары үзәге экипажы басуларда, урманнарда термик урыннарны ачыклыйлар. Авиапатрулирование позволяет Һавадан бөтен республика күзәтелә. Татарстанның барлык ерак урыннарына барып җитәбез. Хәвефле урыннарны җир исә хезмәтләре һәр вакытта оператив рәвештә ачыклый алмый. Без санаулы секунд эчендә төгәл янгын урыннарын билгелибез, мәгълүматны җир исә хезмәтләренә тапшырабыз. Хәзер Татарстанда янгын куркынышы югары 4-нче дәрәҗәдә. Узган ел республикада 19 урман янгыны теркәлгән. Быел бәхеткә бер очракта юк. Урманчылар, Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре әзерлек эшләре үткәргән. минерализованная полоса. Урман чикләрендә саклану полосалары, ясалма киртәләр булдырыла. Алар механикаштырылган ысул белән салына. Бу урман янгыны башка участокка күчмәсен, тәмәке төпчеген тиешсез урынга ташлап калдырган ваимсыз машина өтүчеләрдән саклану өчен дәшләнә. Табигатьтәге янгыннарның 90% кешеләргә бәйле. Белгечләр рейдларга чыгып, урманда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен аңлата. До этого Административ штрафлар артты. Санитар һәм янгынга каршы кагыйдәләрне бозган өчен элек хокук бозучыларга 3000 сум түләргә туры килсә, хәзер бу сумма 15-тән 20 мең сумга кадәр, юридик затларга 400 мең сум. Кагыйдәләрне бозучыларны җинаять җавап алуына да җәлеп итәргә мөмкиннәр. Республикада янгын куркынышы янаган вакыт әлегә 20 августка кадәр гамәлдә. Эсселек төшми, бу айда явым төшем 1 мм-дан да кимрәк булды. Индекс Нестерова, которым принято... Нестеров индексы бәяләмәсе буенча янгын куркынышы бик югары дәрәҗәдә саклана. Көннәр һаман эссе тора, явым төшем күзәтелми. Киләсе көннәрдә дә шулай дәвам итсә, янгын чыгу куркынышы гадәттән тыш булырга мөмкин. Бу атнада һава температурасы 30 градуска кадәр менде. Шуңа күрә белгечләр урманнарны катгый контрольдә тота. Рейдларга чыгалар, кешеләрне урманнарга кереп, учак якмаска сак булырга өндиләр. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Владимир Юрков, Ильнар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.